Китап дөньясында урыныбыз тагын да югарыга күтәрелгән икән, үзгәртеп кору чорларыннан башлап, ул, әлбәттә, Мөдәррис Гаричның эшчәнлеге һәм инде аның бу дөньяга, бу мәсьәләгә карашы һәм инде төрле юллар белән җитәкчелеккә дә менә шушы мәсьәләне сеңдерә килгән кешеләрнең берсе. Мөдәррис белән байтак кына бергәләп игелекле эшләр кылырга туры килде. Менә бигрәк тә халкыбызның уянган чоры 90нчы елларга якынлашканда һәм аннан соң Мәгариф нәшриятендә ул безнең балаларыбызга нәрсә кирәк, бөтенесен булдыру гаме белән яшәде һәм эшләде. Шагыйрь һәм әдәбият, галим, әдәбият белем өлкәсендәге бик мәртәбәле кеше. Ләкин аның нашир булуын әлбәттә онытмаска кирәк. Минемчә, Кәримовлар, Рәмиевлар һәм башкалар кебек үк аның шушы юнәлештә дә исеме безнең татар тарихына кереп калыр дип уйлыйм. Бик ачык күңелле, беркайчан да юк дип әйтмәс. Үз-үзен тотышы белән дә, пөхтәлеге белән дә, тәртиплелеге белән дә. Бик матур итеп эшләдек. Менә аның эшен дәвам итәбез хәзер дә. Ул хәзерләгән методик кулланмаларга һәрвакыт мөрәҗәгать итәбез. Студентлар бик яратып йөрде Мөдәррис Харисовичның дәресләренә. Без инде барыбыз да Мөдәррис Харисовичны юксынабыз. Безнең студентларыбыз да юксына, укытучыларыбыз да юксынабыз. Бүген менә шушы китап сәнгате, китап зәвыгы тормыш иптәше Даимә ханымга, кызы Айсылуга да күчте. Ул аларга аларны салып калдырды әлеге оеткыны. Урыны җомахта булсын. Без аны беркайчан да онытмабыз. Әти тормышта купшылык яратмады. Дин белән дә ул кушылмый. Шуңа күрә без дин кануннарына туры китереп, сурәтсез, артык зур булмаган, әтинең дә күңеленә ятышлы итеп ясарга тырыштык ташны. فأوى ووجدك ضالا فقدا ووجدك ضالا.